Мен үзіме қойған едім диагноз гиперчувствительность. Принцесса на горошине енді бик грубо етіп әйткәндә, менә ятасың һәм әз генә нәрсәдер киттелсә, анда нәрсәдер үзгәрсә, анда ул йоклап булмый инде. Ул бит нормально кешедән җылы сүз өмет итү, поддержка өмет итү. Хезмәт хаклары, хәзерге шортлар, анда үзеңә фатир алырга да, машина алырга да, зур крупный планнар корырга да җирлек бирми. Финанс грамоталыгы дигән әйбер, әллә ул социаль челтәрләрдә генә шундый зафорсенный әйберме? Безне гаепләргә тырышалар, без акча тота белмибез дип, әмма чынлыкта шунда гына түгел бит инде. Юк, мин белмим дальше нәрсә эшләргә, нәрсә дөрес була. Декрет синең очракта ул бер ярдан икенчесенә сикерү булыр иде инде, шундый кисәк капма каршы. Ансы да китереп. Это не выход. Хәзер без әле сезнең белән церемония итәргә тиешме? Әти-әни белән просто сөйләшеп утыруына да рәхәт. Без гел ирем белән Марат белән көләбез инде, бүтән кешеләргә шундый миллионнар эшләргә мәҗбүр итә торган травмалар эләккән, безгә күтебезне күтәрә алмый торган травмалар эләккән дип. Шундый гаделсезлек. Сәлам, мин Алсу һәм хәзерге вакытта мин 25 яшь кризисын кичерәм. Шуңа күрә моңа кадәр булган бөтен куркуларымны калдырып, үземне бик теләгән, күптән теләгән сфераларда сынап карарга булдым. Һәм шуңа күрә сез әлеге видео тосманы карыйсыз. Хәзерге вакытта сез минем фатирымда кунакта, дөресрәге съемный фатирымда, һәм алга таба монда төрле чыгарылышлар, төрле кунаклар булачак. Минем үземә дә кызык нәрсә килеп чыгар икән. Әлбәттә, бу видеога лайк куярга һәм хәзерге вакытта кичкенә генә булган каналыма язылырга онытмагыз. Бу миңа бик ярдәм итәчәк. Минем янәшәдә тынычландыра торган энергияле кешеләр алай күп түгел. Аеруча үз фикерен тәмләп, үз күзаллавын җиткерә, аңлата алучы кешеләр тагын да әзрәк. Шуңа күрә мин тәүге чыгарылышка шундый кешеләрне чакырырга булдым. Ул минем өчен ниндидер татар теленең генә түгел, в целом үзенең içinde булган әйберләрне аңлата һәм күрсәтә белә торган кешеләрнең берсе. Гүзәлне беләсезме барыгызда дип сорыйм әле? Кем белми, минем каршымда шагыйрә, минем коллегам Идел журналының шеф-мөхәррире Гүзәл Закирова. Сәлам, Гүзәл! Ничек син? Кич төшергәнгә микән, миңа ничектер тыныч һәм рәхәт. Гомумән, кич эшләнелә торган әйберләр күпкә җиңелрәк уза минем өчен. Шуңа күрә миңа рәхәт. Бәлки ул журнал киткәнгәдер. Бәлки, юк, кич минем моны төн дип атыйсы килми, бу төн түгел әле. Кич минем тәүлекнең иң яраткан вакыты, шундый менә тынычланып кала торган, бераз туктап кала торган вакыт. Шуңа күрә ул менә идеаль тур килде монда. Синең ниндидер төгәл яшәү режимың бармы? Ничәдә торасың, ничәдә ятасың, яки син төрлечә була аламы? Юк дип әйтер идем, әмма эшләгәч туры килә инде, ниндидер бер режимга киләнергә. Әмма мин алайда үземне нитмәскә тырышам, китәлешерки. Үземне көчләмәскә, үземә авырлык китермәскә тырышам. Әйе. Шуңа күрә мин иртәнге якка әйберләр куймаска тырышам. Һәм эшкә дә мин 9-дан да иртәрәк тормыйм мин йокыдан. Авылда вакытта инде еш кына сәгать 1-ләргә кадәр дә йоклый алам. Миңа сүз әйтмиләр, Аллага шөкер. Минем нишләптер соңгы арада күзәтәм. Ял көннәрендә таң тишегеннән торып утырам, ни өчендер? Чөнки теге алда үземә генә багышлый ала торган көн бар. Эш көннәрендә менә 9 булсынмы, 10 булсынмы, миңа уяныр өчен белмим нәрсә кирәктер, но көч ничектер табып булмый иртәнге якта вакытында торырга. Нишләп шулай ул белмим, бәлки ниндидер психологик зажимнар бардыр. Син арымыйсыңмы әллә атна дәвамында? Арыйм. Мин уже средага, мин уже всё, беттем. Ну вот, әгәр дә мин, например, суббота, воскресенье рәтләп ял итәм икән, аннары дүшәмбе әзрәк соңрак киләм икән, всё, среданың киченә минем энергия уже булды. Ничек син шулай иртә торып утырасың икән ул ялларда? Ну, төрлечә. Белмим, ничектер просто үз-үзеңә ниндидер вакыт бирәсе килә, потому что башка вакытны ул җитми, мәсәлән. Ну, теге ритуаллар, кофе эчү, нитү, йөреп керү, чыгып керү. Бәлки ул минем көндәлек булганга күрә минем алай юктыр. Но йокы минем өчен иң рәхәт, иң йокыны уйлап тапкан кеше алдында баш ия.
Ең гениаль әйбер ул йокы. Кстати, йокыны яра. Бу суроону берип турмайм инде. Мин бик нык йокларга яратам. Кемнәр йокларга ярата? Пожалуйста, языгыз. Әйе. Мин нәрсәдән сөйли башларга идем. Без бит инде көзгә кирип барабыз, диме? Син ничектер көзгә әзерләнәсеңме? Синең салкынга таба ритуалларың бәлки ортадыр. Мин салкынны иссегә караганда җиңелрәк кичерәм. Шуңа күрә үземне әзерлим дип әйтмәс идем. Бердән-бер момент минем теге бераз гына кәлиядән чыгарып җибәрә торган ул аяз көннәрнең кимүе. Ну, хәзер Аллага шөкер әле сентябрьдә әйбәт торды көннәре. Әмма көннәр узак вакыт көйсезләнә башласа, ямсызләнә башласа, мин бер нәрсә дә эшләмим андый вакытта, но минем көнемә, минем кәефемә ул шактый тәэсир итә. Ул беренче көннәрдә генә рәхәт, гел аяз көннәрдән соң беренче шундый шомлы көн ул рәхәт. Аннары ул узакка сузыла башлагач, ул әкренләп ничектер аска өстери башлый, ничектер шундый ябышкак халәт барлыкка килә, рәхәт түгел. Синдә юкмы, ничек әйтим инде? Менә кайбер кешеләрдә ноябрьдән мартның урталарына кадәр, хәтта озагына кадәр мин кеше түгел дияләр алар. Минем өчен бу ничә аянда 4-5 ай, алар просто юк, алар аны бетереп аталар. Синдә юкмы андай бер? Ой, мин кышны бик яратам бит, шуңа күрә миңа бу туры килми, әмма бар минем яратмаган айларым, мин ноябрьне бик яратмыйм. Шул ук һава торышына бәйле. Инде сары яфраклар кыелып бетте, бөтен җирдә пычрак, ямсыз, һәм яратмыйм февраль, март ораларын. Ул вакытта кар эреп бетмәгән, әле яшеллек чыга башламаган, агачлар бөрләнә башламаган, ни туда, ни сюда шикелле, һәм шулай ук андый вакытны тизрәк уздырып җибәрәсе килә. Болай мин кышны бик яратам. Аппак вакытында, аеруча авылда, ул ничектер аеруча нык салкын булмаса, менә минем өчен ул җылы киенеп йөри торган, менә идеаль вакыт. Мин туңмыйм, туңа торган кеше түгел алай. Шуңа күрә миңа кыш рәхәт бик. Мин киресенчә кызуны күбрәк яратам. Белмим, бәлки мин теге тормышта ниндидер бик кызу илдә, белмим, может, Сахарада яшәгәнмендер, чөнки мин дә бик күптән кичкенә вакыттан ук хыялланам барып кайтырга нәкъ Марокко якларына, Африкага, һәм интуиция, белмимдер, эчке тоемлау бар, әйтерсең лә мин ул якка барып үземне табырмын кебек. Һәм мин моны бер кайда да әйткәнем юк, по-моему, инде бер тапкыр тарологка мөрәҗәгать иткән идем, теге ниндидер иҗат итә алмыйча, әле җырлары чыкмаган ул вакытта, йөргән шундый вакытта мөрәҗәгать иттем тарологка, имеш, нишләргә кирәк миңа? Үземә ниндидер катализатор алыр өчен, ниндидер старт бирер өчен үземнең иҗатка, ул миңа әйтте, менә сиңа шәркы якларына барып кайтырга кирәк, шундагы энергияны тупларга кирәк дип, инде, о, это то, что она права. Но мин әле барып җитә алмадым, но битләләм. Но хотя бы вот Истанбулларга йөреп, ничектер уже тартымрак. Ну, менә җәй көннәрендә эссе булгач, беренчедән эсседә минем баш бик начар эшли. Ну, кондиционер. Ну, кондиционерда утыру бит инде бүлмәдә утыру. Әйе, тәрәзәдән җәйгә карап утыру рәхәт кондиционерда. Но җәй дигәч бит инде без урамдагы барган әйберләрне күз алдына тотабыз. Һәм менә урамда йөреп булмый. Минем баш эшләми, миңа бик авыр. Тирлисең, мин яратмыйм әзгенә тәндә ниндидер үзгәрешләрне, минем тизрәк юынасы килә. Мин көне буе шул турыда гына уйлап йөриячәкмен. Минем чәчем майлы икән, мин көне буе шул турыда гына уйлап йөриячәкмен. Мин әзрәк тирлим икән урамда йөреп кереп, мин инде эштә утыра алмыйм, минем бөтен уем шунда гына, менә мин нык сосыга әйләнгән шикелле хис итәм үземне. Ул яктан җәйне бик авыр кичерәм мин. Эштә душ юк, душ кирәк Татмедиада. Ул бар, по-моему. Бәлки бардыр, кемнәр өчендер, но безнең аны күргәнебез юк. Кыш көне ничектер киенә белсәң, әйбәтләп, салкында башта эшли, салкында гомумән салкын һавада йокларга кушалар бит инде. 17-20 градус әйбәт диләр. Яшәр өчен. Әйе, ул ничектер киресенчә башны чистартып җибәрә шикелле. Ну, менә син әйтеп киттең, нәрсәдер теләгәнчә булмаса, көне буе шул турыда уйлап йөрим, бу бит инде тревожканың бер төрө.
Или тревожканың үзе дип әйтергә була. Бу тревожка микән? Бу минем Загоннар нык сизгерлегемә бәйледер, бәлки. Мин үземә куйган идем диагноз гиперчувствительность дигән әйбер. Нейроотличный дип йөртәләр инде андый кешеләрне, нейроотличный кешеләрнең бер төре. Мин теге аңа тирән кермәдем инде, әмма үземә кирәкле әйберне таптым да, миңа ничектер аны аңлаганнан соң җиңелрәк булып китте инде. Гиперчувствительный кеше ул тукыма аз генә икенче төрле булса да аны сизә һәм принцесса на горошине инде бик грубо итеп әйткәндә, менә ятасың һәм әз генә нәрсәдер киттелсә, анда нәрсәдер үзгәрсә, анда ул йоклап булмый инде. Һәм мин төне буе ниндидер уңайлы поза таба алмыйча ятырга мөмкинмен. Еш кына башның да ниндидер бер идеаль позицияда булуы кирәк, кулларның да. Менә бик күп факторлар тәэсир итә нәрсәдер килеп чыксын өчен. Һәм андый вакытта сиңа кием дә комачауласа, чәч, менә чәч минем төп проблема. Мин бик яратам үземнең чәчләремне, аларның озынлыгын да яратам. Әмма соңгы вакытта сиздем бик еш аларны крабик белән эләктереп яки урып йөрүемне. Һәм мин уйладым, нәрсәгә миңа бу чәчләр, әгәр мин аларны гел кыстырып йөрим икән, ә менә болай мин йөри алмыйм. Менә ул минем чыгырымнан чыгара башлый. Ул минем битемә тия, ул минем күземә керә башлый, авызга керә, муенны кытыклый башлый. Һәм мин теге урамда йөргәндә дә бөтен әйберне булдыра алганча уңайлы итәргә тырышам. Тукыма уңайлы булырга тиеш, кием уңайлы булырга тиеш, чәч йылган булырга тиеш. Шулай гына мин тыныч атлап йөри алам урамда. Бу сорауны сиңа биргәннәре дә бардыр, бәлки ничек яшисең син бөтен әйберне шулай тоеп, ниндидер гипер микро дәрәҗәдә тоеп. Ул бит әле ниндидер физик пландагы әйберләр генә түгел. Ул бөтен һавадагы үзгәрешләрне сизү, эмоциональ анда үзгәрешләрне сизү, кемдер синең белән сөйләшкәндә микро күз хәрәкәте ясап алды, син аңа бөтенсенә игътибар итәсең, һәм ул бөтенсе синең башыңа кереп кала да, син аны әйләндерәсең аннары, нәрсәдер әйтмичә калды бугай яки дөрес әйтмәде бугай дигән ниндидер уйлар белән. Ул бик күп энергияны ала. Мин ул турыда уйламаска тырышам, чөнки уйлый башласам, мин үзем өчен аның бик авырга һәм зыянга кебек хис итәм мин аны. Әмма мин бер китап укый башлаган идем, нейроотличный люди дип аталамы соң инде ул. Мин бик зур өметләр багладым ул китапка. Ул миңа ничектер кабул итәргә һәм тынычланырга ярдәм итер дип уйлаган идем. Әмма миңа ошамады ул китаптагы идея. Анда алар бөтенләй игнорируют югары сизгерлекнең авыр якларын. Алар анда ул сиңа табигатьтән бирелгән бүләк, син анда яфракларның саргаюына кадәр күрәсең, син иҗат итә аласың, син бөтен әйберне тирән тоясың, менә аның зыян китерә торган, авырлык китерә торган яклары как будто бөтенләй юк шикелле. Һәм анда менә Эйнштейн да шундый булган, бу да шундый булган. Миңа нәрсә бирә Эйнштейнның шундый булуы, миңа хәзер авыр, миңа ярдәм табырга телим үземә, ничек аны ничектер градусын әзрәк киметеп җибәрергә яки файдага булган якларына күбрәк игътибар итәргә. Яптым мин ул китапны. Укымадым, миңа ошамады андый теге высокопарный ниләр. Сездән дә җир йөзендә яхшы кеше юк дигән ни дә анда. Үзенә күрә бер нидер поддержка. Кемгәдер ул чынлап та ярдәм итәргә мөмкин андый китап, әйе. Әмма мин бәлки изләгәнмендер бераз шундый фәнни яктан аңлатыбрак, ни өчен ул шулай, миңа җиңелрәк нәрсәнедер минем тормышымда ни өчен шулай барганын аңласам, сәбәбен аңласам, миңа ул әйберне кабул итәргә җиңелрәк. Аңламыйм икән, ул хаоска әйләнә һәм сиздермичә идарә итә инде минем кәефем белән, минем хәлем белән, минем физик үземне ничек хис итүем белән. Син бит инде психологка да йөрисең һәм кемнәр синең белән гомумән таныш, алар беләләр, син әлеге үзеңнең сизгерлегеңне, хәзер шул сүз белән билгеле инде, ничектер сублимировать итәсең, блог аша күрсәтәсең, синең әле профильдә дә үз-үземдә казынам дип язылган. Күптәннән син шулай аудитория белән ачык-ачык сөйләшә башладыңмы? Мин ул моментны төгәл нитмим, белмим.
ашык булу теләге гел булган дип чамалыйм, чөнки архивка кирип анда карасаң, социаль челтәрләрдә әзрәк актарына башласаң, ул элек тә булган, әмма ул шундый менә ниндидер башкаларга аңлаешлы һәм башкаларга ошарга мөмкин булырдай форматларда гына. Һәм анда мин бик күп күрәм үз ирония һәм үзеңә карата сарказм. Соңыннан менә мин кире кайтып ул әйберләрне күргәч һәм хәзер дә кай вакыт менә мәсәлән мин нәрсәдер сөйлим үзем турында һәм ул әйбер турында шаяртасы килгәнен сизәм. Менә шундый импульс барлыкка килә. Аудиторияга аны ничектер үземнән җиңелчә генә көлеп бирәсе килә. Мин андый моментларны туктата башладым, чөнки ул минем өчен хәзер үзеңә көчләү дип әйтмик инде, но ул насилие над собой инде барбыр. Син, димәк, син үзеңне шулай кабул итә, шулай тәкъдим итәргә теләмисең, куркасың һәм син әйтәсең, белмим инде, нинди мисал китереп була икән монда. Ну, менә тагын мин каһвәгә акча тоттым. Ну, менә мин шушындый инде дип мәсәлән әйтү. Мин бүген каһвә алдым, миңа бу әйбер ошады дип кенә түгел, шуннан төрттереп, мәсәлән, үзеңнең ниндидер үзенчәлекләреңнән төрттереп көлеп әйтү булган миндә бик күп башта. Әйе. Һәм ул аудиторияга булай караганда, читтән караганда ул кызык күренәдер инде бәлки. Әмма мин хәзер башкаларда да андай бер күрсәм, ну вот опять я вот это вот сделал дип кеше яза икән, мин күрәм, ул курка, аның ул ягын кабул итмәсләр дип, шуңа күрә шундый сүз белән аны итә. Менә Подстраховка получается. Аңлагыз инде мине, менә Әйе, мин әйе. шундый зинһар өчен миңа сүз әйтмәгез инде, мин шундый булганга дигән әйбер. Мин хәзер туктата башладым андый нәрсәләрне, әмма гел күрсәтү, ачылу, ничектер озаклап нәрсәдер сөйләү теләге булган. Әмма менә ул мөгаен психологка йөри башлагач, җиңелрәк һәм шундый табигыйрәк форматта кирип китә башлагандыр минем блогка. Бәлки. Аудиториядан хәзерге вакытта ниндидер кайтавызлар киләме? Менә бер ара башлагач та нәрсәдер турында сөйләгәндә бик күп килә иде. Хәзер менә 1-2 ел белән чагыштырганда мин ишемдәге казынуларны алай ук интенсив рәвештә бирмим. Ничектер мин әйтәсе сүземне әйтеп бетердем шикелле тоела башлады инде. Менә бер ара мин бик нык интенсив рәвештә бүтән борчуларымны, бүтән куркуларымны ничек бар шулай чыгарып сала башладым. Алар күп булды һәм шактый күп әйберне үзем турында мин сөйләдем шикелле. Хәзер ул күбрәк ниндидер ситуатив әйберләр, ниндидер триггерлар вак кына, ниндидер зур әйберләр ул кадәр чыгармый башладым шикелле хәзер. Шуңа күрә ул кадәр нык зур реакция да юк. Әмма бар берничә кеше, мин аларны хәтта булай күргәнем дә юк тормышта, аларның да мине күргәне юк дип беләм. Гел җавап биреп бара торган кешеләр. Миндә дә шулай дип, рәхмәт сөйләгәнең өчен дип. Һәм ул мине гел аптырата шулай кешеләрнең язуы, чөнки мин үзем еш кына башкалар ачылганда миндә дә шулай дип әйтергә ничектер белмим, кыюлык таба алмыйммы шунда, язмыйм. Һәм башкаларның язуы миңа кыюлык шикелле. Шулай. Ну, ул бит социаль челтәрдә булгач үзенә күрә ниндидер җаваплар килү, поддержка кебек була инде, шулай, хотя бы лайк кую уже ниндидер Әйе, кемгәдер аннары кирәк дигән мин әйбер. бер ара сизә башладым, ачылып сөйләүгә генә дә бәйле түгел, гомумән мин үземдә башкалардан одобрение, җылы сүз алу омтылышын озак вакыт качырга тырышканмын инде менә шулай бердән. Кабул итмәгәнмен, ул нормально түгел дигән ниндидер шундый уй булган. Һәм бер заман мин уйладым да түгел инде. Ул бит нормально кешедән җылы сүз өмет итү, поддержка өмет итү, кайгырту өмет итү, син нәрсәдер ниндидер сөенечең яки борчуың белән уртаклашканда башкаларның аңа карата нәрсәдер белдерүен өмет итү. Нормально икәнен аңладым да мин менә периодически язам, ачуланып,
нәрсәгә сез лайк куймыйсыз дип. Мин аны башта кабул итә идем ниндидер унижение шикелле хәтта шулай дип сорауны. Әйе. Әмма минем очракта ул сорау түгел, әшәкеләнү акты. Мин аннан соң лайк кую өмет итмим. Әмма миңа мөһим аны белдерергә. Әйе. Әмма әйткәч кем лайк куялар. Шул сторисны карап үткән кешеләр яңадан кире кайтып шуңа лайк куялар. Мин оптырыйм. Кешегә, димәк, җылы сүз генә түгел, әзрәк кенә әшәкелек тә кирәк, һәм ул эшли. Минем очракта әшәкелек тә түгел инде ул. Ул просто нишләп сез лайк куймыйсыз, әмма мәсәлән карыйсыз яки анда теге ссылкаларга керәсез, нитәсез, әмма бернинди реакция калдырмыйсыз дигән сүз генә инде ул. Әмма менә димәк минем аудиторияга андый ниләр заходит дип әйтик инде. Әзрәк. Һәм мин аңладым аннан соң сорау нормально. Сорарга кирәк кешеләрдән миңа. Менә минем белән менә булай сөйләшсәгез әйбәт булыр иде. Минем белән менә шундый мөнәсәбәт корсагыз әйбәт булыр иде. Миңа бу кирәк, миңа теге кирәк дип сорау нормально. Мин аны әле, өйрәнәм генә сорау фәнен дип әйтик инде. Тагын шундый сорау. Син психологка никадәр еш йөрисең? Беләм, күптән йөрисең, никадәр еш йөрисең? Минем моңарчы йөргәләгәннәрем шундый көчле, эмоциональ авыр ситуациялар кичергәндә бара идем мин. Ул 2 айга бер булырга мөмкин иде, 4 елга бер булырга мөмкин иде. Әмма менә соңгы 1 елда мин даими терапиядә, ул минем 2 атнага бер. Даими 1 ел була инде. Әйе. Мин аны әлерәк кенә аңладым 1 ел узганын. Ничектер мин сизмәгәнмен 1 ел узган. Ул бик тиз узган. Мин үземдә башта, минем киресенчә булды. Башта ни өчен мин беренчедән психологка бардым. Мин бит инде әтисез үскән кыз, шуңа күрә әкрен-әкрен теге 18 яшьләрдән соң да егетләр белән нормаль мөнәсәбәтләргә керә башлагач, шундый әти образын эзләвем билгеләнде дә инде, и ул вакытта йөргән егетем миңа әйтте, алсу сиңа психологка барырга кирәк ахрысы дип инде. То есть мин ул вакытта ул кешегә бик нык ышана идем һәм әйе аның сүзенә карап инде киттем психологка. Ул вакытта психологлар әле модага кермәгән иде практически. Шуңа күрә ничәнче еллар булган икән инде ул? Белмим, миңа инде ул вакытта 20-21 яшь булгандыр инде. Һәм даими йөрдем, ләкин бернинди файдасын күрми идем. Без һаман саен яңа темалар ача идек. Теге 1 сәгать сөйлисең, шунда кала, и все, и аннан чыгып китәсең, бернинди бушану хисе дә минем юк иде. Хәзерге вакытта беренчедән мин психологны үзгәрттем. Шул миңа бәлки ярдәм иткәндер. Икенчедән, син әйтмешли, ниндидер триггерный әйберләр булгач кына, ниндидер бер эмоциональ пикка җиткәч кенә йөри башладым. Һәм ансы эффективнее. Һәм тагын нәрсә күзәттем, үземдә тоже терапияга баскач, ничектер моңа кадәр бүтән әйберләрне якыннарга чыгарып бара идем, сөйли идем, аңлата идем. Хәзер алай түгел. Ничектер аларны саклыйм кебек, һәм кешеләрне лишний раз теге лишний мәгълүмат белән, үземнең хисләр белән нитмәскә тырышам инде. Әйе, ничектер куркам, как будто бы хәзерге заманда кешеләрнең булай да проблемалары дофига. И тагын минем ниндидер самокопание, әгәр дә ул кеше килеп минем кухняма утырып чәй артында сорамаса, как бы мин, наверное, воздержусь. Либо ул ниндидер теге кичкенә генә ток. Бу ниндидер поп психологияның популярлашуының шундый икенче ярга бәрелү сыман безне өйрәтеп бетерделәр, аерым бер катлам кешеләрне өйрәтеп бетерделәр. Кешеләрне борчымаска, һәр кешенең үз тормышы бар. Синең дусларың сиңа да контейнер түгел, ала синең хисләреңне контейнер итәргә тиеш түгелләр. Мин бер яктан килешәм бу әйбер белән. Чөнки минем кисешкәнем бар, мине контейнер булып кулланган очракларны, һәм ул чынлап та бик күп хәлне ала. Әмма ул ничектер кухня менә син әйткәнчә кухняда сөйләшеп утыру гына түгел иде. Ул бик менә
ұзақ уақыт кішінің тоқтаусыз бір теманы Шайнауы, шайнауы, Мгм. һәм сен оңа әйтәсің, психологқа бар дейсің, Ае. ол психологларны не признает, һәм ол дәвам итә гел менә шул теманы әйләндеруен. Һәм кайсыдыр бір моментта синең кысасың килә башлый ул темадан, андый очракта килешәм. Сен әйтәсеңме соң ул кешегә, юк, мен сине тыңларга теләмим моннан соң дип? Мин ничектер ул сизде, ахрысы мин читләшә башладым. Теге Мгм. шундый сөйләшүләрдән тыш башка вакыттан да, мәсәлән, рилслар җибәрә, мин карамыйм, җавап бирмим. Менә шундый әйберләрдән ул чамаладымы соң инде ул сирәгрәк сөйләшә башладык һәм хәзер бөтенләй сөйләшмибез диярлек. Мин белмим, хәзер ул ничек хәл иткәндер ул проблемаларын үзенең. Әмма гомумән алганда, мәсәлән, миңа тормышымда 2-3 бөртек кенә булса да, мин ныклап тулысынча булмаса да ярар 80%-ка ачыла алырлык кешеләр барлыгын белү миңа тынычлык бирә барбыр. Мгм. Мин ничек әйтим, ул шундый бер опция кебек, мин аны кулланмаска да мөмкинмен. Ягъни аларга мин сөйләмәскә дә мөмкинмен, әмма мин беләм, ул кеше бар, мин аңа сөйли алам, ул мине тыңлаячак һәм бер кайчан да бәяләмәячәк, акыл өйрәтмәячәк. Һәм ул миңа барбыр үзе бер опора булып тора. Менә ул ниндидер тынычландыру бирә миңа. Мин үзем генә түгел, мин бушана алам дигән әйберне белү. Булай бушану өчен мин психологны кулланам инде. Вот бушану әйбәт сүз. Минем нинди дуслар бар. Тоже ничектер башка килеп китте шулай бер. Бәлки элек без, наверное, даими аралаша торган булганбыздыр, ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында ул читләшеп, бәлки алар күченеп китепме, ничекме инде, понятное дело, коммуникация кими, ләкин менә бу нигез, шушы кешегә килеп теге башыңны куя ала торган кеше булуы, вот андый, то есть тәүлекнең нинди сәгатенә анда сәлам диергә дә кирәк, мен син анда яза башлыйсың. Наверное, бу абьюздыр, наверное, дружеский какой-то абьюз, но мине тоже ул тынычландыра торган әйбер. Вот, пока не жаловались. Мен сиңа гедонистлар темасы дип язган имеме? Белмим, никадәр ул сиңа кызык икән, но нәрсәдән килеп туды бу фикер? Бер тапкыр офиста без, кызлар белән сөйләшеп утырган идек инде, типа, вот, хезмәт хаклары, хәзерге шартлар, анда теге үзеңә фатир алырга да, машина алырга да, зур крупный планнар корырга да җирлек бирми. Шуңа күрә без рәхәтләнеп, нәрсәне теге бүтін булган финансларны, капиталны тотабыз җиңел дофаминга һәм башкага. Бу тынычланумы или нәрсә икән бу? Һәм бу гедонизмның бер төрө кебек минем өчен. Бәлки, минем очракта финанс грамоталыгы булмау. Миндә дә шул. Икенчедән, белмим, бу финанс грамоталыгы дигән әйбер әле ул социаль челтәрләрдә генә шундый зафорсенный әйберме, чөнки ул бер моментта кисәк күп барлыкка килде. Һәм илдәге икътисади коточкыч ситуацияны каплар өчен безне гаепләргә тырышалармы, без акча тота белмибез дип, әмма чынлыкта шунда гына түгел бит инде. Без акча тота белмәүдә генә түгел. Мин бер ара тырышкан идем, әзрәк уйлабрак тотырга, ничектер төрле максатларга акча җыя башларга. Һәм миңа бер кеше әйтте, бер фраза миңа башта бик ачуланды, мен аннары аңладым һәм кабул иттем. Финанс грамоталык ул бала кичкенә вакытта ук аның башына сеңә торган әйбер, гаиләдә үк сеңә торган әйбер. Син инде 25 яшеңә җитеп, юк икән ул синдә бер кайчан да булмаячак диде. Күбрәк акча эшләргә өйрән лучше диде. Мин шундый, юк, мин өйрәнәм, ничек инде өйрәнеп була бит инде ул әйбергә. Менә ничә узды, юк, мин өйрәнмәдем, мин өйрәнә алмыйм ул әйбергә. Әмма минем Аллага шөкер дип әйтәсе килә, тормыш ситуациясе мине китереп кысмый икән, акчаны менә булай иттереп тотырга. Ниндидер шундый хәл килеп чыкмаган икән, Аллага шөкер, язмыш миңа финанс ягыннан тупой булырга мөмкинлек бирә. Шул ук бәяләргә кире кайтсак, мин гел үземне генә дә гаепли алмыйм, чөнки соңгы берәр елда мин киресенчә кафеларга, рестораннарга сирәгрәк йөри башладым.
Әмма аңа карап кына минем чыгымнарым кимемәде бөтенләй. Чөнки хәзер шул ук кахва һәм теге каядыр кереп тиз генә алып чыга торган әйберләрдә нык артты бәясе. Һәм мин менә шулай ук тотам, шулай ук күп акча чыга, әмма анда хәзер инде рестораннар юк, мәсәлән. Ул сирәк әйбергә әйләнде. Мин хәзер ниндидер үзең белә ала торган форматтагы әйбер урыннарда да күбрәк тота башладым хәзер. Ну, яшәү режимы моңа тәрәдер, наверное, теге. Ну, бер яктан хәзер кияүгә чыгып, ирем белән бергә тора башлау да шулай тәэсир иткәндер. Без бергә каядыр йөри идек, ә хәзер ничектер мин үзем генә еш йөри идем. Хәзер минем инде бик еш ала йөрис килми, тизрәк фатирга кайтасы килә, аеруча үзәктән ерак түгел, ерак булмагач, үзәккә якын булгач, минем тизрәк кайтасы килә, минем каядыр утырып ашыйсы килми, минем үзем белән аласы килә. Сирәк очракта гына минем була, мәсәлән, шундый аеруча рәхәт ниндидер ресторанда я кафеда утыру, синең аннан соң тагын ниндидер рәхәт әйбер булачагын белгәндә, мәсәлән, минем очракта беренчедән хезмәт хакы килде ди, икенчедән мин авылга кайтып китәм ди ул көнне, һәм мин шундый буш вакытым барлыкка килде, мин кисәк кенә кубарылып кайдыр барырга мөмкинмен. Һәм мин беләм, миндә картада акча бар, мин аннан соң әле авылга да кайтып китәм. Мин хәтәмлек дип ашыйм, тынычлап, мине беркем дә ашыктырмый, һәм мин әле авылга да кайтам, һәм мин авылда тынычлап мунча керәм, йоклыйм. Менә шундый ниндидер рәхәтлек дозасын арттыру мөмкинлеге булган урыннарга тыга башладым мин хәзер рестораннарны. Аннан тагын да күбрәк рәхәтлек алыр өчен. Минем очракта киресенчә элек рәхәт булган әйберләрнең тәме әзәйде, ничектер алар. Нәрсәләр ул, мәсәлән? Ну, белмим, мин рәхәтләнеп, элек минем өчен, мәсәлән, таксида йөрү, кереп анда иртән кофе, кахва алу, ул, ну, лакш иде. Хәзер ул база, Базовый минимум. Әйе. Ну, как бы ул кофеның эчемрәсен, даже тәме булмый кайвакыт. Просто потому что син аны эчкән вакытта син үзеңнең уйларыңда каядыр барасың, либо син нәрсәдер эшлисең, либо просто ул тәмсез була. Ну, андый вариантлар тоже мөмкин. И мин белмим, нәрсәдән тагын рәхәтлек алып була икән, һаман саен ничектер аны эзлим. Һәм кемдер миңа киңәш иткән, Фирүзә миңа киңәш иткән иде бер ара, шулай ризыкларның тәме югала башлагач, ул миңа әйткән, ураза тотып кара, яки просто ашамыйча тор дип, һәм аннан теге ярдәм итәргә тиеш дип. Мин, конечно, тыңламадым, потому что ничек инде булай да 43 килограмм куя, мин тагын ашамыйм. Вот. Шуңа күрә мин башка методларны әле, башка суларны теге эшләп карамадым. Ну, может быть, берәр качан туры. Иҗат һәм башка шундый әйберләрне эшләгәндә алар процессында бармы рәхәтлек алу? Иң рәхәт әйбер өчен, иң ирекле урын минем өчен, иң рәхәт процесс ул сәхнә, җырлау, всё, башка һәм хәзер менә сөйләшеп утыру. Вот. Ну, и, мәсәлән, егетем белән уздырган вакыт. То есть, менә шундый ниндидер бер караганда бик простой әйберләр, икенче яктан, ну, ниндидер барыбер көч таләп итә торган. Тоже, бәлки, мин моны инде икенче темага күчәбез, мин моны 25 кризисына да бәйлим, бу мен 20 кризисы да булгандыр, бәлки. Миндә яшүсмер вакытта теге бунтарлык булмады кебек. Бәлки ул просто придушенный был какой-то. Ләкин 20-дән соң тотынды. Нәрсәдер ул уже 25 кризисы дип уйлыйм инде мин аны. Һәм аеруча соңгы ярты елда, февральдан алып, менә бу что-то непонятное в организме, в голове. Менә шундай әйбер башланды. Башта синнән сорыйм әле, синдә булдымы ул 25 яшь кризисы яки тагын ниндидер кризислар? Мин алай итеп аны күзәтмәдем, шуңа күрә әйтә алмыйм. Мине гел штормит, менә шуны әйтә алам. Мин үземне белә башлаганнан бирле мине гел штормит. Штормит ул нәрсәләр? Гел менә нәрсәдер казыну инде, үз эчендә казыну, ул тоташ бара. Һәм менә үсмерлек чорына бәйле, нәкъ шулай миндә дә үсмер чакта, тиеш булган вакытта миндә ул бунтарлык юк иде.
дөресрәге бар иде, әмма миндә аны бастырдылар. Һәм ул шулай тыелып калды да, шулай ук менә синдәге сыман 22 яшьләрдә микән, менә ковид вакытында башланган сиздем мин аны. Иң беренче чиратта әти-әниләр белән булды ул минем. Сепарация омтылышы аша ничектер алар белән гел сүзгә килү, элекке без ияләшкән мөнәсәбәтләрнең алга таба яши алмаганлыгын аңлау, ниндидер башка төрле форматка күчергә кирәклеген аңлау, алар аны аңламыйлар, гел талашу, ә мин авыр кичерәм конфликтларны, әмма шул авыр кичергән килештә мин аларны барбыр отстаивала дип әйтимме соң инде, ул дәвам итте, һәм хәзер Аллага шөкер, миңа беркем дә анда нишәп син миңа шалтыратмыйсың, нишәп син миңа сөйләмисең, кая булганыңны, нишәп син былай әйтмисең, нишәп син тегеләй әйтмисең, андый сүзне беркем әйтми миңа хәзер. В какой-то момент ул просто бетте. Һәм минем менә шул бунтарлык, үсмерлек бунтарлыгы әти-әни белән мөнәсәбәтләр аша ачылды инде. Хәзер менә мин генә түгел, без гаиләдә 3 кыз. Мин уртанчысы. Әнинең гипер җаваплылыгы, шундый тревожка, бөтен әйбергә ябышу, бөтен әйберне контрольдә тоту, ул миңа гына түгел, безнең өчебезгә дә тәэсир итә иде, бөтен кешегә, әтидә дә бар инде ул әйбер. Һәм ул в какой-то момент мине бик нык хәлемне ала башлады, мин шыдый алмый башладым ул әйбергә, һәм ничектер менә шул конфликтлар аша. Әмма ул конфликтларда менә мин хәзер исемә төшерәм. Мәсәлән, анда ул еш кына авылдагы эшкә бәйле барлыкка килә иде. Алар мәсәлән, моны эшләргә кирәк, тегене эшләргә кирәк. Авыр эш ниндидер. Авыр булмаса да, алар аны әйтәләр иде шундый дәгъва белән гел. Менә шуны да эшләргә башыгыз эшләми бит сезнең дигән әйбер. Һәм ул үсмер вакытта барбер ниндидер иерархия бар, авторитет дигән әйбер бар. Куркасың, ул ничектер каршы әйтеп булмый, әйтсәң дә ул шундый гел калтырау аша, һәм ул шундый минимальный, сирәк кенә була торган әйбер. Менә шул ковид вакытында мин Казанда ничектер бикләнеп калдым бер ара, һәм кайта алмадым бер ай. Аннан соң инде кайтам, шулай ук дәвам итә ниндидер дәгъвалар, мин уже кабул итә алмыйм, килеп чыкмый. Һәм мин сөйләшә башладым. Алар мәсәлән әйтәләр, сеңелкәш белән ниндидер конфликт булырга мөмкин. Алар аңа тавыш күтәрәләр, шуны да эшли алмадың, сеңелкәш үпкәли китә, һәм мин сөйләшәм. Без аңлыйбыз сезгә авыр икәнен, без аңлыйбыз сезнең өстәге зур җаваплылык барлыгын, сезнең бик авыр физик хезмәт белән шөгыльләнгәнегезне аңлыйбыз, без сезгә булышырга телибез, әмма безнең белән менә шулайрак сөйләшегез, менә булайрак әйтегез. Һәм беренче моментларда ул гел шундый менә защита бик көчле иде. Хәзер без әле сезнең белән церемонияться итәргә тиешме, менә шундыйрак иде ул. Һәм мин хәзер күрәм, Аллага шөкер, мин менә шуны ничектер күтәргәнмен, мин безнең гаиләдәге тыныч, рәхәт, имин мөнәсәбәтләр барлыкка килүендә үземнең зур заслугамны күрәм. Һәм ул тәэсир итте миңа гына түгел, гаиләдәге бөтен кешеләргә дә шундый рәхәт, бер-береңне хөрмәт итеп, бер-береңнең тормышы белән кызыксынып, басым ясамыйча яшәү барлыкка урнаша башлады. Урнашып бетмәде, әмма урнаша башлады. Һәм хәзер менә ничектер әти-әни белән просто сөйләшеп утыруына да рәхәт. Чөнки бөтенләй икенче дәрәҗәдәге сөйләшүләр, ул анда акыл өйрәтү юк диярлек инде хәзер. Үстән карау юк диярлек, ничектер менә киресенчә алар бездән фикер сорый башладылар. Хәзер моны ничек итәргә, тегене ничек итәргә дип. Һәм мин бер ара менә мин бөтен көчемне шуңа юнәлдергәнмен ахрысы. Менә шул гаиләдәге мөнәсәбәтләрне көйләүгә. Моңа шактый вакыт киткән, конечно. Бик күп вакыт китте. Әмма того стоило. Син кризислар турында сорадың да.
әйе, миндә ул бит инде тиктемалдан уйлап чыгарылган әйберләр түгел, скорее всего, миндә 30 яшьлек кризисына кирип барамдыр инде мин. Сиңа хәзер ничә? 27 миңа. Ага. 25-некедә булгандыр инде алар бөтенесе, әмма шундый көчле менә шул гиперчувствительность инде яңадан шундый нык сизгерлек белән яшәгәндә, аны ничектер алай не фиксируешь, менә шундый гомумиләштереп. Чөнки синең көнең гел менә шундый ниләрдән тора. Бәрелешләр, потрясениялар, ул гел. Минем ничектер утырып уйлаганым да булмады ул турыда, кризислар турында. Күбесе бит әйтә, 25-некеннән чыгып китәсең, 30-га кирип барасың сразу. То есть тормышта в целом кризислар алмашыну гына бара шуңа. Ну, миңа әйткәннәр иде, бер психолог әйткән иде, үземнеке түгел, кризислар кирәк әйбер, кризисларны үтәргә кирәк дип, ул ничектер шулай категоричнарак итеп әйтте аны. Менә син шул 30 яшьлек кризисыннан чыкмыйсың икән, бусагада басып каласың икән, син алга таба үсмисең дип. Мин андый караш яклы түгел. Һәм гомумән мин киңәш итәр идем ул турыда уйламаска, чөнки ул шундый ярлык ниндидер. Син аңа фиксируешь үзеңнең игътибарыңны, һәм ул бит шундый эфемерный әйбер. Просто менә ниндидер психологлар утырганнар да уйлаганнар, кешенең шул яшьтә якынча барлыкка килә кризис дип, һәм син тартып китерә башлыйсың үзеңнең тормышындагы ниндидер ситуацияларны, карашларың үзгәрүне, эштәге ниндидер бәрелешләрне, шул кризистыр инде дип. Әмма ул бит тотып карый торган әйбер түгел, аны үлчәп карап булмый. Шуңа күрә мин уйламыйм ул турыда просто. Ну, ничек характерлылар бит инде именно 25-некен. Гадәттә әйтәләр, шушы яшькә җиткәч, кеше алга таба нәрсә эшләргә белми. То есть ул бөтен әйберне эшләп караган, тотып караган. Ну, хәзерге вакытта кеш бөтен гомер җитмәс бөтен әйберне тотып карарга. Но моңа кадәр мин уйлыйдым, все, мин тормышта нәрсә белән шөгыльләнергә икәнлеген беләм, телим, мин үземнең теге юлым бар. Шунда просто барасы да барасы. Һәм просто ниндидер бер моментта мин турып басам һәм аңлыйм, юк, мин белмим дальше нәрсә эшләргә, нәрсә дөрес була. Моңа кадәр булганча юк, алай бара алмый. Икенче төрлегә әле минем кыюлыгым җитми, нәрсәнедер сызып атырга мин белмим һәм һәрбер нинди кеше белән очрашсам да, бөтенесендә ниндидер знаклар, символлар эзлим. Ну вот, мәсәлән, анда синең белән сөйләшеп утырабыз, тагын анда дуслар белән күрешкәндә, анда берсе Мәскәүгә күченеп киткән, менә күченү ягын карыйм. Анда егетем чит илдә тора, тоже үз ягы бар. Анда эшне үзгәртү, музыка белән тагын да көчлерәк шөгыльләнү. Ну, в общем, төрле яклары бар һәм кая тартылырга, кайсысы дөрес, белмим. Но нәрсәгә мин ышанам, теге, ну, белмим, язмыш дип әйтергә буламы, интуиция минем өчен. Интуиция көчле. Нәрсәгә упор ясарга икән мин беләм, но вот пока юлларын таба алмыйм, шуңа, в общем, мин менә читтән караганда син бик күп төрле әйбер белән шөгыльләнә торган кеше булып. Это ужасно. Әйе, шулаймы? Ну, миңа күп төрле итеп тоелмый. Дөресен әйткәндә. Менә сиңа шулай дип әйтүләрен син ничек кабул итәсең? Син многофункциональный кеше кебек күренүен синең. Вот элек миңа шулай дип әйтсәләр, 22 яшьтә, я бы сказала, я востребованный чел. А хәзер мин әйтәм, я ненормальная. То есть, ну, минем менә бу бешеный темпта яшәвем, бер фестивальдән чыгып икенче проектка керү плюс ниндидер эштә эшләү тагын параллельно. Ну, бу ненормально. Мин как будто бы уже кайвакыт уйлыйм, вот в декрет. Просто менә размеренный, менә ничек уза минем шимбәйек шәмбеләрем, көннәрем менә шулай усын иде дип телим. То есть, ниндидер спокойствие, ниндидер үзеңә урын булу һәм ниндидер максатка теге ашыга тиз эшләү белән түгел. Но мин нәрсәгә бәйлим аны? Акча эшләүгә, амбицияләргә һәм ул просто миндә ниндидер заложенный, генда заложенный бер кебек. Ну, ул синдә бардыр бәлки, әйе. Ну, декрет синең очракта ул бер ярдан икенчесенә сикерү булыр иде инде, шундый кисәк капма каршы. Ансы да китереп. Это не выход. Это не выход, әйе. Мин белмәдем бер кашанда һәм хәзер дә белмим, кем мин, нәрсә мин.
нишем мин бу дөньяда, нәрсә белән шөгыльләнергә тиеш мин ул сораулар белән үземнең башымны катырмаска тырышам, чөнки ул шәхсән минем бик күп хәлемне ала, андый уйлар, аеруча шундый социаль челтәрләрдә кешеләрнең тормышын гел карап бара торган заманда, чөнки мин башкаларның амбицияларын, үзләрен ничек күрсәтүләрен, ничек төрле юнәлешләрдә үсүләрен күрәм, һәм үзләре турында мин менә бу, мин шуннан гыйбарәт дип авыз тутырып әйтә алуларын күрәм. Мин алай әйтә алмыйм, һәм ул минем өчен ненормально шикелле тоела, алай дип әйтә алмау, үзеңнең кем икәнеңне белмәү. Инде 27 яшеңдә син үзеңнең кем икәнеңне белмисең. Шуңа күрә мин просто ул турыда уйламаска тырышам. Без бөтенебез дә русча әйтсәк травмированы бит инде. Травма ул бөтен кешенең тормышында була торган әйбер. Ул ниндидер куркыныч әйбер дигән сүз түгел. Не обязательно куркыныч әйбер, кемдәдер куркыныч та булырга мөмкин. Һәм без менә шул бала чакта җыелган травмалар тәэсирендә яшәүне дәвам итәбез. Кемнеңдер травмалары аңа утырып торырга ирек бирми, күтен яндырып чабырга мәҗбүр итә кемнедер травмалары. Кемнеңдер травмалары, мәсәлән, ешрак, минем очракта хәрәкәтләнергә ирек бирми, кузгалу, үзеңне боргалау бик авыр бирелә, чөнки эчтә зажимнар һәм зажимнар инде бик күп, бик көчле. Аларны ничектер менә шулай все, мин бүгеннән моның белән шөгыльләнә башлыйм дип әйтеп кенә алардан кутылып булмый берничек тә. Һәм мин шулай миңа җиңелрәк үземнең нәрсәдән гыйбарәт икәнне белмәүне кабул итү миңа җиңелрәк. Бөтенебезнең дә травмированы икәнебезне аңлагач, рәхәт, җиңелрәк булып китте миңа. Мин кемнәндер көнләшәм икән, кемнеңдер бер әйбер артыннан икенче әйбергә ябышып, тегесен дә, монысын да яхшы эшләп, гел каядыр чабуын күреп көнләшәм икән, миңа җиңелрәк, когда мин аңлыйм, что ул кешенең шулай ук ул, скорее всего, тыныч күңелдән килә торган әйбер түгел. Анда да бар ниндидер кырмыскалар, аңа тик кенә утырып тыныч сулап утырырга ирек бирдерми торган. Без гел ирем белән Марат белән көләбез, инде бөтен кешеләргә шундый миллионнар эшләргә мәҗбүр итә торган травмалар эләккән, безгә күтебезне күтәрә алмый торган травмалар эләккән дип. Шундый гаделсезлек. Мин киресенчә сокланам сезнең кебек кешеләргә, Маратны да беләм бит инде, басылып, нәрсәндер җиренә җиткереп эшли ала торган кешеләргә. Җитми миңа андай әйбер. Вот хәзер как будто какой-то что-то сломалось. Мин үзем турында әйтмәс идем, нәрсәндер җиренә җиткерә торган кеше дип. Ул шулай күренәдер читтән, чөнки мин бер эш урынында утырам. Менә шул яктан гына мин нәрсәндер җиренә җиткереп эшли торган кешедер. Эш урынында, в смысле... Мин бер эштән икенче эшкә йөрмим, мин бер эштә озак утыра алам, менә шул мәгънәдә. Әмма минем турында гел менә безнең гаиләдә әйтәләр, берсен башлый, икенчесен ташлый. Мин нәрсәләргә генә тотынмадым, мин бию белән дә шөгыльләнеп карадым, скрипка да алып карадым, укулеле минем ята. Һәм миннән сорыйлар, укулелеңдә уйныйсыңмы? Мин әйтәм, юк, нәрсәгә син алдың? Һәм в смысле нәрсәгә алдым? Минем ул вакытта уйныйсым килде укулеледә, шуңа күрә мин аны алдым. Мин бәлки ниндидер яңа әйбергә тотыну миңа авыр биреләдер, кузгалу авыр биреләдер, чөнки бер ара мин бик еш шундый кыйммәтсезләндерү белән очрашырга туры килде төрле кешеләрдән. Нишләп син моңа да әйтәсең, тегедә дә әйтәсең, акчаны жәлләмисең инде син шунда йөрергә, шуның белән шөгыльләнергә дигән нәрсәләр анда мәсәлән. Бәлки ул да тәэсир итә торгандыр. Әмма мин бик мин тот самый человек, который башлый да ташлый. Минем бик күп андый нәрсәләрем. Бәлки мин аларны күрсәтмимдер. Әмма ул бер урында, бер эштә утыруым, шулай ук менә мин психологка да ул турыда зарланган идем. Гомумән эшкә генә бәйле түгел, менә мин мәктәпне бетердем. Мин белмим кая керергә телим мин. Нәрсә кызык миңа, белмим. Бәлки нәрсә кызык икән беләмдер, но аны уку юнәлеше буларак күз алдына китерә алмыймдыр.
Һәм миңа тәкъдим итәләр татар филологиясына биреп карага. Мен әйтәм, ярар, биреп карыйм. Бирдем. Мин инглиз теленнән дә имтихан биргән идем. Минем баллар яхшы иде, әмма университетка керерлек түгел иде. Анда бик зур конкурс иде. Мин татар филологиясына эләктем, кердем, укыдым, укып кына бетердем, дипломны гына якладым. Эш турында уйлый башларга кирәк, мин белмим нәрсә миңа кызык. Миңа шагыйрә Сония Әхмәтҗанова җибәрә, якынга вакансия бар икән, биреп кара. Бардым, алдылар, калдым. Иделгә шулай ук чакырдылар, килдем. Менә шундый ниндидер һәм мин бик авыр, бер ара бик авыр кабул итә идем шулай берне. Мин әйтәм, нишәп мин үзем кубарылып нәрсәдер эшләмим, нишәп мин чакырган җиргә генә барам, нишәп мин үзем нәрсәгәдер нигез салмыйм, үзем оештырмыйм, кешеләрне чакырмыйм. Әмма психологка йөрү дәвамында мин ничектер улай берне җиңелрәк кабул итә башладым. Миңа ул хәзер ниндидер куркыныч нәрсә шикелле түгел. Әмма мин сизәм, психологка йөрү дәвамында миңа әкренләп җиңелрәк бирелә башлады гомумән дөнья белән контакт. Мин мәсәлән, минем өчен шундый нәрсә дип әйтим, зур адым дип тә әйтер идем мин аны. Мин машинага йөрергә, укырга йөри башладым. Минем әле ул бетмәде. Һәм минем ул тормышымдагы, менә аңлы тормышымдагы беренче үзем теләп алынган эш. Менә укулелеларны ниләрне әйтмим инде, алар ничектер мин күңел өчен дип кенә кабул итә идем. Монда мин кайсыдыр бер моментта аңладым, мин ардым кешегә өмет итеп йөрергә, мин ардым машина эзләргә, авылга кайтырга гел, миңа кирәк, миңа үземә рульгә утырырга кирәк дигән уй барлыкка килде. Әмма ул уй да минем башымда бик озак йөрде әле. Миңа бер ничә тапкырдыр, бер 10 тапкыр кешенең соңга калган көтеп авылга кайтыр өчен, уңайсыз машиналарда утырып кайтып, нервланып утырырга кирәк иде бер күп тапкыр. Шуннан соң гына минем башыма ул ныклап урнашты, менә ул уй, мин правага укырга тиеш дигән. Һәм мин аны присваиваю үземә, менә ул мин эшләгән әйбер, ул мине беркем дә төртмәде анда барырга. Әмма менә шуннан кала, менә мин чынлап саный алмыйм бер нәрсәдә мин үзем эшләгән әйбер дип. Как будто минем тормышымда бөтенләй андый нәрсә юк. Һәм миңа окей. Менә шуның белән. Миңа куркыныч түгел аннан. Башка вакытта мин бөтенләй шәлперәмә килә идем башкаларның уңышларын күреп, үземнең бер нәрсә эшләмәгәнемне аңлаудан. Хәзер мин күрәм, мин аңлыйм ул кешенең бөтенләй башка бэкграунд икәнен, бөтенләй башка тормыш һәм кыйммәтләр икәнен, һәм үземдә бөтенләй башка кыйммәтләр икәнен, һәм просто куям. Миңа нормально. Әгәр дә мәсәлән сиңа, белмим, читтән килеп әйтәләр икән, Гүзәл, син что-то засиделась, ты уже давно выросла, деточка, дальше надо. Шулай килеп әйтсәләр, син ничектер кырмыскаң эчеңдә селкенә башлыймы или? Ну, мин аны бер яктан кабул, менә бик диссонансны кабул итәм мин андый әйберләрне. Бер яктан кешеләрнең шулай килеп әйтүе, ул аларның дөньяга карашларына бәйле, алар өчен ул too much. Һәм алар уйлыйлар, мин бу кешегә нәрсә яхшырак икән беләм, һәм мин аңа әйтергә тиеш. Шундый бераз гына высокомерие күрәм мин анда әйбердә. Әмма икенче яктан, әгәр дә кеше аны акыл өйрәтеп, басым ясап әйтми икән, просто менә альтернатива тәкъдим итә икән, не просто әйтә, альтернатива тәкъдим итә икән, мин ул кешенең фикеренә колак салырга һәм бер агымнан икенче агымга күчергә мөмкинмен. И то ул барбер мин бик күп әйберләргә ризалашам, чөнки мин үземә нәрсә кызык икән белмим. Мин шундый зур ачыш ясадым үземә, һәм миңа ул ачыштан авыр түгел. Как ни странно, мин үземә нәрсә кызык икән белмим. Ну, татып карагач аңлыйсың инде. Ну, һәм бөтен әйбергә ризалашам, бөтен әйбердән баш тартмас өчен.
Менә осылда миңа бик күп әйбер кызык түгел. Менә мин шуны да аңладым. Дөресрәге 90% әйбер миңа кызык түгел, мин тормышымда шөгыльләнгән. Әмма мин үземне компромисс белән ул әйберләрне эшләргә көйләнгәнмен. Моны мин акча өчен эшлим. Моны мин эшлим, чөнки мин булдырам, ул минем җиңел килеп чыга. Моны мин эшлим, чөнки миңа бу кеше белән кызык һәм күңелле. Әмма осылда миңа прям вау, рәхәт, кызык, андый әйбер кахва, ашау, йоклау, шундый базовый әйберләр, һәм мин үземне гаепли идем. Бүтән кешеләр шундый, анда белмим, ниндидер зур әйберләрдән рәхәтлек алалар, алар шундый зур максатлар куялар. Син үзеңә рәхәтлек табу өчен, бәхет дигән әйбер тунна тоюр өчен син ашауга ябышасың дип. Һәм мин какой-то момент уйладым, ну, Аллага шөкер, миндә бар хотя бы ашаудан рәхәтлек алу мөмкинлеге. Кемдер ашаудан да рәхәтлек ала алмый. Һәм ул рәхәт яши дип тоелган кеше, ул чынлыкта шулай аның эчендә бик көчле стресс булырга мөмкин, һәм анда рәхәтлекнең хәрефе дә булмаска мөмкин. Читтән караганда гына ул бик кайфует шикелле үзенең шундый ыгы-зыгылы тормышыннан. Ул шулай күренә. Асылда анда бик төрле хәлләр булырга мөмкин. Но шулай да мин бик еш кайтам психолог белән сөйләшүләрендә менә шул темага. Мин әйтәм, рәхәтлек алу, менә бәхет дигән әйбер. Нишләп минем ул шундый, нәрсә дип әйтәм әле мин аны? Шундый поверхностный әйбер, хәтта оят та шикелле ашаудан рәхәтлек алу. Как будто бы мин иҗат кешесе булгач, мин аш булырга тиеш бераз. Мин ашаудан рәхәтлек алырга тиеш түгел шикелле. Но минем табигатемә салынган ашау белән ләззәтләнү. Нишләп мин үземне ояларга тиеш шул әйбердән? Мин моны кабул итеп бетермәдем әле. Минем гел көрәш ул мәсьәләдә. Һәм ашауны керткән саен сторисларга шул көрәш аша кертелә ул минем. Тагын ашау кертәсең инде гүзәл. Тагын ашау күрсәтәсең, син тормышыңда ашаудан кала нәрсәдер бармы? Мин үзем әйтәм, юк, ашаудан кала. Бер нәрсә дә юк минем тормышымда, это нормально. Хәзер миңа ашау гына кирәк, миңа бүтән берсе дә кирәкми. Ну, әйтәм ич, мин саф итеп көнләшәм сиңа, чөнки миңа ашаудан ләззәт алу вот. Ну, менә бу җәйдә егетем кайткач, ул тоже ашарга бик ярата. Ну, еда ладно. Ул үзе әйтте на 3-м месте дип, конечно, но белмим, бәлки кай вакыт беренче урынга да күчеп аладыр, но аның менә ашауга, аның эшкә, аның бүтән әйбергә вот мөнәсәбәте ләззәт алу, әкренләп, аңлап эшләү. Анда пусть весь мир подождет, гафу итегез, мин тәмләп ит кыздырам. Мин даже гади омлетны, ну вот просто. Шуңа күрә мин, ну вот, көнләшәм реально. Ну, беләсеңме, менә нәрсәгә минем шул ички көрәш көчле бара? Чөнки бер яктан миндә бар гедонист, шундый әкрен һәм җиңел тормыш алып барырга омтылучы кеше, икенче яктан бала чактан ук утырып торырга ярамый, гел нәрсә беләндер шөгыльләнергә кирәк, тиз эшләргә кирәк, сузылып йөрергә ярамый дигән кагыйдәләр белән үскән кеше. Һәм мин нәрсәндер сузылып эшли башласам, миндә тревожка кузгала башлый сразу. Һәм менә күз алдыма китермим, башымда барган әйберне, мин шундый гедонист, һәм шул вакытта мин үземне гел күтемнән төртеп тормакчы булам, тизрәк нитергә. Мин хәтта әкрен генә атлап та йөри белмим. Миңа бик авыр үземнең ичке менә шул шәхесләремне дуслаштырырга бик авыр. Синең әниң дә укытучы бугаймы? Әни укытучы, әйе. Ну, бу Ул, әйе, ул укытучы, укытучының хәзерге укытучының 21 гасырда укытучының аеруча укытучылыгы нәкъ менә балаларны укытуы күпмедер процентны гына алып торадыр эшенең. Минем әни әле ул завуч. Ул укытучылыктан китте, кайсыдыр бер моментта ул завуч кына булып калды. Анда документация эше, педколлектив белән эшләү, аларның һәрберсенең төрле холык, ул расписание төзү, ул мәктәптә ул шундый укытучы,
бүтін мектепте шығара алмаған әйберлерін ул қойтып үйде шығарайды. Хам қойсыдыр бармын. Әтигіл күліп әйте инде. Яра қышқырмайын деп шат. Мен сенің оқушың түгіл, мен қышқырма кышат. Міне ертеге түсте оқытушыларыңа қышқыр, мен қышқырма, не қышқырасың сен? Хам какой-то момент әти шутка қайдан башлады да, ол әйберне бәлки шоңадыр әне ихтибар ете башлады өзінің шундай, ну, керекмеген урында артык коты қызып кетуін. Сен әнең оқытқан мектепте оқыдыңмы? Әйе. То есть аның қарамағында болдың инде. Әйе. Ну, мені құтқарды нәрсе, мен әне оғыл мектебінде эшлейм, мен шәһәргә оқып йөрдем, шуңа күрә ул теге бераз мөнәсәбәтләрне, конечно, сглаживает. Вот, но барыбер өйдә. Ну, минем олы абыем бар. Нәрсә? Все менә? Бәттәш. Ладно. Аның ни юк шәле нәрсәкәе? Минем олы абый бар, шуңа күрә бүтән коты куллар аңа эләкте. Хәзер дә шулай инде. Шуңа күрә мин ничектер мустақилрәк булып үстем һәм ниндидер замечаниялар ясый башлагач, сразу ничектер кисеп куя идем кебек. Хәзер ул һаман да нәрсәдер анда возражать итәргә теләгәндә, әни син теләгәнчә генә була алмый бит бу тормыш диям дә, и шуннан соң всё. Мен шундай эмоцияга күчеп кенә ул минем белән көрәшә ала, а булай уже разумно юк. Мин вообще так-то еще шигърият темасына кирип чыгарга идем. Әгәр дә теләгегез булса, давайте обсудим. Әйдә. Мин Койсы йогыннан только шигъриятның. Юк инде, базово. Беренчедән мин синең хоббиларың турында сорарга идем һәм ни өчендер шулай күнеккән бит инде кеше анда мәктәптән тыш нәрсә беләндер кызыксынса, ул автоматически хобби. Синдә шигърият ул ничек? Ул хобби булып кирип килдеме? Ул необходимость. Ул точно хобби түгел. Нәрсәгә ничек яза башлаганымны хәтерләмим мин. Мәктәптә вакытта языла башлады, әмма ул вакытта беренче языла башлаган шигырьләр ул просто ритм һәм рифма белән эшләү иде. Мин аңлап алдым үземнең ритм һәм рифм белән эшли алганымны. Һәм укытучылар күреп алып, аны мине бәйгеләргә йөртә башладылар. Анда бер ара булып алды ниндидер социально одобряемый темаларга шигырь язулар, хәтта әнинең дә язып җибәргәне бу минем өчен шигырьне. Мин ничектер белмим, мин ул шигырьләрне үземнеке кебек кабул итмидем, но миңа ок иде ул вакытта. Әмма ничектер менә минем үземнең бер ара, аннан соң 9-10 сыйныфларга күчкәч, мин инде эчке мәхәббәт иде инде ул эчке борчуларымны, хисләремне шигырьгә күчерә башлагач, аларына ул кадәр игътибары булды, аларны бәйгеләргә йөртми иде беркем дә, бәйгеләрдә катнаштырмыйлар иде мине шигырьләрем белән. Һәм мин аларны ничектер үзем өчен генә яза башлаган кебек тоелган иде, әмма татар филологиясына кергәч, менә миңа аның ул яктан бик файдасы булды. Башка иҗат кешеләре белән дә мин анда таныштым. Анда Лүки түгәрәге бар иде, анда безнең Халисә апа бар иде. Һәм миңа ул бик нык ярдәм итте. Үземнең просто нормаль икәнне кабул итәргә, чөнки мәктәптә вакытта иҗади кешене, әгәр дә син сыйныфта шундый глубоко иҗади бер генә икәнсең, ул барбер инде сәер әйбер кебек кабул ителә. Синең өчен абсолютно нормаль булган әйберләр сыйныфташларың өчен сәер булырга мөмкин. Һәм миндә шундый гел диссонанс белән яшәдем мин мәктәптә вакытта. Вроде синең өчен максимально табигый әйбер, син шигырьләр язасың, син шундый дөньяга шулай иҗади күзлектән карыйсың. Аны сәер дип кабул итәләр һәм сиңа аны аңлатырга кирәк, хәтта акланырга кирәк кайсы бер урыннарда. Ул шуңа күрә мин ничектер бер ара күрсәтми дә башлаганмындыр, бәлки ул эчке проявленияларны мимикрировать итәргә омтылышлар да булгандыр, нормальный булырга, башкалар белән бер төслерәк булырга теләү омтылышлары. Әмма хәзер соңгы берничә елда минем шигырь язганым юк. Әмма мин үземне бөтенләй шигырь язудан туктадым дип әйтә алмыйм. Чөнки ул
Миннән бер кайда китә алмый. Әйе, мин килешәм, каләмне гел шарлап торырга кирәк, бөтен сәнгатьне гел камилләштереп торырга кирәк. Һич югы ул синнән китмәсен өчен практиковаться итеп торырга кирәклеге белән килешәм. Әмма шул ук вакытта барбыр иҗатта җырчы булсынмы ул, биюче булсынмы ул, шагыйрь булсынмы ул, тырышлыктан тыш иң беренче чиратта анда Ходай уйыткысы булырга тиеш сыман һәм аны беркем дә тартып ала алмый синнән. Син анда 30 ел буе практиковаться итмәсәң дә, ул синдә кала торган әйбер һәм аны кабызып җибәреп була. Шуңа күрә миңа ул тынычлык биреп тора, шигъриятның минем күңелемдә булуын белеп яшәү. Һәм кайчандыр берәр мәлдә миңа менә необходимость барлыкка килсә язарга, ягъни менә мин язмыйча булдыра алмыйм кебек тоелса, мин яңадан каләмгә алмашакмын һәм язачакмын. Күптән түгел бер подкаст карадым һәм анда шундый фикер булды. Әйтерсең лә, әгәр дә синең шушы сәләтең, талантың бар икән тумыштан, һәм син ниндер сәбәпләр аркасында ул сәләтеңне теге кешедән яшерәсең икән, син вор булып саналасың. Ягъни син кешеләрне шушы матурлыктан лишаешь кебек була. Вот. Нишендер бу фикер миңа, сәер булып тоелды бер яктан, икенче яктан ул миңа хәтта ярдәм дә итте. Тынычлык бирде. Вот. Но фикер нәрсә әйтергә теләгән идем, син тоже сәер дип әйттең. Син һәм синең янәшәдәге башка шагыйрәләр, әйткәндә Миләүшә, Лилияләр, минем өчен башка шигъриятны ачкан кешеләр. Шуңа күрә мин сезгә бик, наверное, рәхмәтле беренче чиратта. Шигъриятның дә музыканың, альтернатив музыка дип әйтәбез бит инде, башка төрле була алуын, сломанный вариант, ничек әйтим, другой иной вариант. Менә шул ягын ачкан өчен мин бик рәхмәтле, конечно. Бу иҗатка бәйле подкасттагы фикер бер яктан ул иҗат кешесен бераз гына үсендереп җибәрер өчен, поддерживать итер өчен әйтелгәндер инде, но формулировкасы киресенчә ниндидер гаип хисе уята бераз. Кеше бит инде аны кеше яшереп иҗат итүнең сәбәбе ул качарга теләгәннән түгел, аның сәбәпләре башка бит инде, курку. Әмма шул вакытта минем кайбер кешеләрдән ишеткәнем дә бар. Мәсәлән, ниндидер әйбәт фильм карасам, минем ул фильм турында бер кешегә дә сөйлисе килми дигән кешеләр дә бар. Минеке генә булуын телим ул фильмның. Жадность. Әйе, һәм миңа шундый удивительно тоелды. Алай кабул итүче дә бар икән иҗатны. Әмма менә бу очракта ул куркуны җиңел генә алып атып булсын инде ул. Но менә белмим, ничек шулай килеп чыккандыр, әмма нәкъ менә шигырь очрагында, шигърият очрагында миңа аны дөньяга күрсәтү авыр бирелми. Мин үземнең шигырьләремне шигырьләремә тәнкыйди күзлектән карамыйм беркайчанда. Алар минем өчен менә шундый наив, самими, чиста бала дип әйтсәм буладыр. Иҗат әсәре. Хәтта ки мин беләм, миннән күпкә яхшырак язган кешеләр бар. Мин татар әдәбияты тарихында, скорее всего, калмаячакмын. Миннән бик начар язган кешеләр дә бар. Ягъни мин татар филологиясында укыган кеше буларак, шигырь теориясын укыган кеше буларак, әдәбиятны белән таныш кеше буларак мин күрәм, минем шигърият кайдыр менә мондарактыр инде. Һәм миңа нормально, минем бер шигыремнең бер хәрефен, бер үтерен дә үзгәртәсем килми. Мин аны әдәбият дөньясында калыр өчен язмыйм һәм миңа калса бик күп шагыйрьләр шулай, алар аны язалар, чөнки яза беләләр беренчедән, икенчедән ул аларның хисләрен, эчке кичерешләрен контейнировать итү ысулы да, өченчедән переосмысливать итү, дүртенчедән теркәп калдыру кайдадыр, бик күп сәбәпләре булырга мөмкин. Әмма анда әдәбият дөньясында калу, ниндидер исемең булу дигән әйбер, скорее всего, юктыр. Ул теге заманда калгандыр. Ул вакытта да менә хәзер без классик дип әйтә торган шагыйрьләребезне карасак,
білмеймін, мен нешептір оларда андай ұмтылыш болғандыр шекілі түгіл. Ну, мен жырлар язған вақытта да біріншіден жырларға кире қойтырға яратмын. Мәселен, ниндейдір порыв болып тек язып атам екен, мен аны диктофонны қобызып киреден тыңларға, ну, бик сирек буланды очрак. Әмне реально утырып жыр чыгарган нәрсәдер шундый уже иҗатка эшкә караган кебек карарга кирәк булса, приходится сталкиваться со своим творчеством лицом к лицу. Менә шундыйрак ниндидер состояние. Минем өчен ул рәхәт түгел. Ләкин башкару һәм ниндидер аннан соң килгән рәхәтлек, рәхәт. Менә шул. Шуның белән без әле тәмамламыйбыз. Мин бер ритуал кертергә булдым. Безнең бит инде проект Тосма дип атала. Мин аны әле төгәл ничектер форматка саласым да килми, подкаст буламы, интервью буламы, ничек буламы, пока белмим. Ләкин бер әйберне төгәл беләм. Кичә мин алып кайттым пленочный фотоаппарат, безнең балачактагы ниләр. Һәм мин монда һәрбер герой белән фото ясап барачакмын. Һәм анда узакка таба безнең герой белән тосма җыелачак. Һәм мин аны привет итеп инде берәр кая социаль челтәрләргә анда атачакмын һәм үзеңә дә җибәрермен. Вот шундый традиция кертәм. Фирүзә, давай төшер. Тебе не привыкать. Ачырга онытмайым ни. Ничек утырга икән безгә? Так, монда бит бер генә мөмкинлеге ме? Эй, ну, шуның кыйммәте шунда. Бер генә. Барсын да оныта киләле. Ура! Рәхмәт. Так, монда куям. Гүзәл, бик зур рәхмәт сиңа. Шундый җиңел булды, шундый рәхәт булды. Тагын килерсең дип, шушы диванга гына түгел, кухняга килерсең дип ышанып калам. Бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа да рәхмәт. Мерси. Ура, снято!